исәнмесез. Ниһаять, ял бәйрәм көннәре тәмамланды. Шуннан да ноябрь башында 4 ноябрь бердәмлек көне. Бәйрәм һәм рәсми вакыйгалар гына, гадәти тормыш бармый кебек ял бар инде. 6 ноябрь Конституция көне. Зур бәйрәм, ләкин ул рәсми көн, ял көне. 7 ноябрь Октябрь инкыйлабы көне. Шулай ук искә алу вакытлары һәм күптән түгел булып китте. Хәтер көне 15 октябрь бар. Матбугатта ничек шагыласың бу вакыйгалар? Әйтмәс идем, артык көчле шагыла дип. Һәр хәлдә рәсми чараларга укучыларның да, тамашачыларның да мөнәсәбәте ничектер сүлпәнрәк. Мәсәлән, хәтер көнендә Тинчурин скверында булган митингка 200 кеше килгән диләр, кайберәүләр кимрәк тә ди. Чыннан да Казанны алу көне милләтебезне тетрәндергән көн. 2 миллион татар яшәгән Татарстан һәм ярты миллион татар яшәгән Казан, әлбәттә 100 кеше, 200 кеше белән генә чикләнмәскә дә мөмкин иде. Бердәмлек көнендә әлбәттә төрле чаралар булды, тәре йөреше дә булды. Рәсми матбугат бу турыда рәсми күрсәтмәләр буенча гына күбрәк язды һәм рәсми котлау белдерүләр генә булды. 6 ноябрьдә Конституция көне уңаеннан Дәүләт Советында бик кызыклы тәүгәрәк стәл булды. Бу турыда Ватаным Татарстан тәфсилле репортаж бирде. Телевидениедә дә күренеп калды. Һәр хәлдә Татарстан һәм татар халкы өчен бик зур вакыйга инде ул 6 ноябрь. Бигрәк тә республикаларның язмышы хәл ителгәндә шикле фикерләр яңгыраган заманда. Мондый көннәрдә әлбәттә сияси темалар гына түгел, эшнең шәһәр белән бәйле булуында. Зур бәйрәмнәр шәһәрдә оештырыла һәм анда катнашучылар шәһәрдә яши. Шәһәргә татар матбугаты, татар укучылары бик кыюсыз гына кирип бара. Ватаным Татарстан Конституция бәйрәменә багышланган түгәрәк өстәлдән репортажны килешеп яшәүгә ни җитә дип атаган. Шактый дөрес һәм бик сак фикер инде бу килешеп яшәү турында. Бит Конституция төп закон. Россия Конституциясе һәм Татарстан Конституция булмаса, булыр идеме безнең республика һәм милләтебезнең бүгенге тормышы. Монысы шикле. Димәк, халыкның күпчелеге моны күбрәк тә аңларга хаклыдыр. Шәһәр турында язмый дип әйтеп булмый матбугат. Шул ук Ватаным Татарстанда күп функцияле үзәкләр кагаз эшен киметә дигән мәкалә бастырган. Барысы да бер тәрәзәдә. Бу инде шәһәрдә була торган кызыклы шундый операция, рәсми чаралар һәм документа әйләнеше турында язма бар. Луиза Бадриева исемле безнең машина йөртүче хатын кызыбыз такси йөртүчеләрдә чемпион булган Россиядә. Бу да шәһәр эше бит инде такси йөртүчеләр. Димәк, әкрен генә булса да шәһәр тормышы матбугатыбызга үтә башлаган. Мәдәни җомганың беренче битендә шәһәрне чистарту машиналары турында рәсем куела һәм монда Сөембикә һәйкәленә урын эзләү турында материал бар. Камил Мулашев Казакстанда Сөембикә һәйкәлен алып килгән, Казан шәһәрендә урын эзлиләр. Димәк, шәһәр темасы мәдәни җомгада бар. Шул ук вакытта Рөстәм Сүлтинең шигырендә Тукай теле турында, татар теленең авыр хәлдә булуы турында ачынып әйтелә. Рауил Файзуллинның шундый шигырь юллары бар. Казан мәллә туган телне оныту башкаласы. Әйе, соңгы елларда Казанда татарча сөйләшү, аны куллану, татар милләте турында фикерләр әйтү күбәеп китте. Ләкин җитәрлекме бу? Казанда ярты миллион татар бар бит. Һәм ни өчен безнең газета киоскларында һәм әбүнәчеләрнең алдырган газетләре арасында татар матбугаты сирәгрәк очрый. Милли газета, журналлар күбрәк авылга китә. Хәлбуки авылга почта бу басмаларны бик авырлык белән соңарып кына ташыса да. Безнең газет шушы үткән бәйрәмнәрнең берсе турында зур материал бастырган, бердәмлек һәм айныткыч дип атала. Безнең газетның баш мөхәррире Илфат Фәйзрахманов бердәмлек көне турында язганда айныткычларның кайтуы турында шундый киная белән язган һәм шактый кискен фикерләр әйткән. Мондый мәкаләләр әлбәттә укыла һәм шуңа күрә укучыларда языла. Ягъни рәсми мәгълүматка яки рәсми декларацияләргә халык татар укучысы да сүлпәнрәк карый. Шәһри Казан ул суверенитет белән бергә килгән зур бүләк милләтебезгә һәм шәһри Казан каласын яулар өчен бик тырыша. Элекке елларда шәһри Казанның тиражының 3/4 генә Казанда дип санала иде. Хәзер Радик Сабиров әйтүенә караганда инде яртысыннан күбесе шәһри Казанның үзендә алына яки сатыла. Кызганыч, татар газеталары
Ваклап сата торган киоскларда сирәк очрый, ә бит халык газета журналларын сатып алса, аны сатырга китерәләр. Алмаган вакытта кире кайтаралар. Шуңа күрә татар матбагалары интегә шушы алынса кире кайтмас микән складка дигән кайгы белән кай вакытта заказда бирми дип әйтәләр. Бул татар булма аватар дигән баш астында җанисәп турында мәкалә басылган шәһри Казанда. Бу инде шәһәрчә, яшьләрчә аватар белән татарны рифмаланган. Димәк, шәһри Казанның заманча сөйләвенә өмет бар. Кыш җитүе турында мәкалә һава торышына күбрәк бәйләнгән һәм анда куелган рәсем әлбәттә мәчетле авыл урамы. Ә бит кышның Казанга килүе, шәһәргә килүе көтелмәгән бер хәл булып һәрвакыт кабул ителә. Шуңа күрә шәһәрдә яшәүчеләрнең арбалары, чаналары турында да укыйсы килә. Машина кую урының бармы? Күрәсезме? Инде иң авырткан җир шәһәр ишегалларында машина кую, урамнарда машина кую. Менә ичмасам бу тема һәм бу теманы кискенрәк итеп куйганда, һәркемнең диярлек машинасы бар, һәркемнең ишегалды бар, аның проблемалары каттин ашкан. Әлбәттә, бу газеталарда шәһәр тормышы турында, Казан турында язмалар бар, ләкин һаман да әле татар кешесенең татарлыкның Казанны яулап алганы юк дияргә нигез бар. Бигрәк тә зур бәйрәм көннәрендә, Хәтер көнендә, Конституция көнендә, Бердәмлек көнендә, инкыйлабны искә алган вакытта милли рух һәм кискен социаль мәгълүмат булса, бәлки кызыклырак булыр иде һәм татар идеясенең, татар хыялларының тормышка ашуына өметләр көчәеп китәр иде. Кадерле дуслар, шушы бәйрәм көннәреннән соң Юаннар көзгесе сәхифәсендә үзенең бер датасын искә алып китә. Елдан артык элек башланган иде бу тапшырулар. Бу тапшыруыбыз 60-нчы тапкыр эфирга шелтәргә чыга. Ә бит Хәтер көне кебек үк, Конституция көне кебек үк, Бердәмлек көне кебек үк, матбугат бәйрәме, матбугатка язылу бу көннәрдә иң беренче, иң актуаль мәсьәләләрнең берсе. Шуңа күрә без сезгә Казанга кайту, татарлыкны шәһәрләргә кертү, Казанга кайтару турында искә ала торган бер күчтәнәч багышларга булдык. Яңа җыр сезгә бүләк итәбез. Уфада яшәүче журналистка, телевидение хезмәткәре Гөлфия Шәвалиева Казан турында җыр иҗат иткән һәм үзе аны башкара, һәм аны үзе клип итеп тә оештырган. Менә шушы клипны беренче тапкыр тамашачыга күрсәтү безнең тапшыруыбызда булачак. Чөнки бу матбугатны, мәгълүмат чарларын күрсәтә торган тапшыру. Татарлык, милли хис, милли яшәеш төсмерләре авылларга, район үзәкләренә һәм бигрәк тә шәһәрләргә тизрәк үтеп керсен иде. Башкортстан телевидениесендә эшләгән милләттәшебез, коллегабыз Гөлфия Шәвалиева иҗат иткән шушы җыр соңгы көннәрдә булган барлык бәйрәмнәребезнең истәлеге булып калсын.
aylasin.